Тулпар, Аргамак, Юрга, Чаптар, Чабышкы. Нинди генә күркәм исемнәре юк бахбайларыбызның. Нәкый сәнбәтнең татар халык мәкаләле җыентыгында атка багышланган 700-дән артык мәкаль әйтемнәр кергән. Атлар үзе бер дөньялар. Мәгълүм булганча, мөселман халкына ат асрау хәләл. Ат булган йортка шайтаннар якынаймый дигәннәр. Коръан һәм хадисләрдә атлар турында бик күп сүзләр әйтелә. Ат дөньяви тормышының ямьле бер бизәге ул. Атны карау хуҗасы өчен бик илаһи эш. Безнең бит инде авыл малае. Хайваннар, сарыклар, бузаулар, үгезләр күп иде. Ләкин нишләптер әти ат караучы булгач минде конюх диләр бит урысча. Гел атларга күңел тапты. Атларны каравы шул кадәр җиңел. Алар ниндер бер көчле энергия бирәләр үзеңә. Алар белән рәхәт, алар син ризык биргән вакытта кешниләр, сиңа рәхмәт әйтәләр. Татарстанның халык артисты Фирзинат Хафизов инде күптән тормышын шәһәр белән бәйләсә дә, авылдан ерак китеп булмый ди шул. Туганнар белән бергәләшеп, атлар карау белән мавыгып киткәннәр. Туган үскән җиргә Питрәч районы Күн авылына күрше Чуаш һәм Башкортстаннан атлар кайтарганнар. Алардан шул кадәр әйбәт энергия килә, бик рәхмәтле, алар кешнәп кенә торалар, ашарга бигән. Менә монсы кача инде. Әнә тегесе кала. Мә, кил, куркма, кил. Атларының үзләренең менюлары, ашау тәртибе дә бар икән. 10 көн пешән, 10 көн салам, солы белән арпаны алыштырып торсаң, файдасы зур була ди. 12 төрле алар барсы да. Һәрберсенә аерым килергә кирәк. Әнә тегесе айгыр, менә шушы бияләрне ашата башта. Аннан соң үзе килеп ашый. Менә шаккатырлык, менә бу әйбергә үзем дә аптырыйм. Ат кешегә караганда юмарт, инстинкт һәм тойгыларга бай. Ат мәчедән дә яхшырак ишетә, ис сизү этнекенә караганда нечкәрәк, ул вакыт барышына, һава үзгәрүенә бик сизгер. Җирдә аңа тиң хайван юк дип язып калдырган Александр Куприн. Менә шушында кайткач мин ниндидер көчле энергия алам. Бер генә дә китәсе килми. Минем Казанда да бик рәхәт, үз йортым белән, үзебезнең 10 соты җир дигәндәй, ләкин авылым кадерлерәк. Шулай шәһәр белән авыл арасында балаларны театр сәнгате нечкәлекләренә төшендереп, үзе шәкерт булып, мәдрәсәдә белем алып, һәр көннән ям-тәм табып яши авыл баласы Фирзинат Хафизов.